Bir хуҗабикәнең үзенең генә үзе белә торган гына рецепты була бит инде. Чөнки рецептлар бик күп төрле, һәркем үзенчә ясый. Менә мин иң беренче кабачкины менә шулай соус белән булгатам. Соуска салам сарымсак, горчица, майонез, тоз, борыч. Шулай ук итне әзерләгәч, менә шулай вак кына турап суган салам. Ит һавалырак булсын өчен, әлбәттә инде суган яратмаган кешеләр өчен түгел, бу суган яраткан кешеләр өчен бу рецепт. Вот, һаман әйбәтләп булгатам да, ул шундый теге воздушныйланып китә. Шундый икенче төрлеләнеп. Чөнки әлбәттә суган белән сарымсакны инде без иттә ит тартыштан чыгарганда чыгарыла, ләкин шулай турап салганы ул бөтенләй икенче төрле тәмле була. Вот. Менә шулай итеп кабачкига итне тутырдым. Истәнә соусның калганын ситтем. Һәм менә күрсәгез, араларына бәрәңге дә тыктым. Чөнки аралар барыбер буш кала. Түгәрәк булгач кабачки, булай ул шунда аның соусында шуның согы белән тәмле булып бәрәңгесе дә пешә. Бик җайлы, бик теге заодно бәрәңге дә була дигән сүз. Менә шул хәт духовкага кертеп җибәрәбез. Тәмнушкалар пешә. Да улым? Шулаймы? Мәмәй, да улым? Мәмәй. Шулай тәмле булып, сочный булып пешеп чыкты. Менә күрәс күпме шул пасаным бүленеп чыга. Тәмле булсын ризыкларыбыз, исән сау ашарга язсын.